Күренекле татар журналисты, җәмәгать эшлеклесе Шәйх Зәбиров истәлегенә багышланган чара булып узды. Исән булса, аңа 90 яшь тулган булыр иде. Әлеге чара Казанның Дворянское гнездо ресторанында үтте. Татар матбугатының алтын баганасы 50 елдан артык гомерен яшь ленинче, Татарстан яшьләре, Шәһри Казан, Мәдәни җомга 25 елга якынын социалистик Татарстан, Ватаным Татарстан газетасында хезмәт иткән. 17 ел рәттән татар-мөселман календарен чыгарган Шәйх Зәбировны искә алу кичәсендә язучылар, дин әһелләре, әдәбият, сәнгать вәкилләре катнашты. Аның турында истәлекләре белән уртаклашты. Ихәбе белән бәйле хатирәләрнең барысы да япты. Менә Иманым Камил үзенең сүземә һәм аны белгән кешеләр шулай ук моңа инаныр, чөнки ул шундый җиңел кеше иде. Ул юморга бай, ул самими. Безне әниләребез, әбиләребез ничек итеп тәрбияли, кичке яшьтән кешегә ул барыбер кирип кала. Гаяр татар хатын-кызларынан, фидакар, дини татар хатын-кызларынан әлбәттә асыл татар иратлары туа. Шәйх абый ул шундый иде. Ул үзе бер мавыктыргыч роман кебек аның гомере.